1 октябрдан Зейнин Ялчыгыл мәчетендә дин сабаклары бирү дәресләре башлана. Укучылар, урта һәм өлкән буын ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен аерым укулар оештырыла. Шунысы игътибарга лаек, агымдагы уку сезонында әлеге мәчеттә Республика Диния нәзарәте кысаларында Тасырның 100 еллыгы уңаеннан татар теле курслары ачыла. Быелны инде Диния нәзарәте айрыша Татарстанның 100 мәчетендә башлап җибәрә шушы курсларны, татар теле курслары без татарлар дигән проект. Һәм инде шул кысаларда бездә мөхтәсибәт белән зей мөхтәсибәте шул кысаларда катнашачак иншалла. Безгә менә кайтарылды шушы китаплар, дәреслекләр. Алар бик уңайлы рус телле кешеләр өчен. Димәк, татар теленең сөйләм теле дип әйтелә инде. Әлеге курсларда грамматикага өлешчә һәм сөйләм теленә аеруча игътибар биреләчәк. Әлеге вакытта без группа җыя башладык әкренләп, язылучылар бар, теләк белдерүчеләр бар. Аллаһ буйрса, октябрь аенда без башлап җибәрергә исәбебез бар. Татар теле дәреслекләренә, татар теленең, димәк, дәрес сәгатьләренә килгәндә, ул атнасына 2 тапкыр булачак. Ул безнең Зей шәһәренең үзәк мәчетендә, Ялчыгыл мәчетендә булачак, Аллаһ теләсә. Менә шушы биредә класста. Һәм инде атнасына 2 сәгать, ягъни 2 көн, 1 сәгать була инде. Һәм инде ул октябрь аенда башланып китә, һәм инде 6 ай дәвамында апрель аена чаклы Аллаһ буйрса 48 сәгать күләмендә барлык дәресләр оештырылачак. Укулар бушлай оештырыла һәм ул программа буенча булачак. Теләгән бөтен кешеләр, олылар һәм кешеләр, яшьләр, хатын-кызлар, ирләр, рус телле кешеләр, ягъни хәтта милләт мәсьәләсендә дә аерма булмаган, димәк, аерым андый таләпләр куелмый, шартлар куелмый, бөтен теләгән кеше кирип шушында бирдә телне үзләштерергә теләсә, инде катнаша ала, Аллаһ теләсә. Һәм шушы курсларның ахырында, Аллаһ буйрса, сертификат тапшырыла. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.